Быйыл бер көнгә күбрәк яшәячәкбез. Календардағы февраль айында 29 саны балкый. 4 елга бер килә торган көн бүген, җәмәгать. Кәбисә елы бит. Айдар Галимовның туган көн килә елга бер тапкыр җыры 29 февральдә туганнар өчен бер дә актуаль түгел шул. Ешкына Кәбисә елында өйләнгән парларның мөнәсәбәтләре озакка сузылмый, сыерларның сөтләре кими, мал-туар нәсел калдырмый, уңыш аз, кешеләр гадәттәгедән ешрак үлемгә дучар була дигән сүзләрне ишетергә туры килә. Алайда статистика киресен расларга тырыша. Атна яңалыклары белән мин Гөлназ Гайни, исәнмесез? Башлыйбыз. Трактор әзер булса, инде трактористның механизаторның күңеле дәртле була, күтәренке. Язгы кырышларына әзерлек ничек бара? Алабуга ишек алларында көн күреш калдыкларын айрым җыю өчен махсус бүлекләр булган контейнерлар барлыкка киләчәк. 75 ел җанда җиңү яши. Алабугалар Бөек Ватан сугышында катнашкан якыннары турында сөйләүләрен дәвам итә. Игенчеләр зур сынау алдында. Алар бүген машина трактор паркында, ырлык амбарларында язга әзерлекне кат-кат тикшерәләр. Алабуга районында авыл хуҗалыгы техникасын язгы кыр эшләренә әзерләү төгәлләнеп килә инде. Тракторларның, чәчкечләрнең, культиваторларның 95% кырга чыгарга әзер. Аграрийлар чәчү башланганчы барлык техника төзек булсын өчен кулдан килгәннең барысын да эшли. Игорь Гнатюкның бу вакытта айруча эше күп. Ул көннәр буе станок артында эшли. Механизаторлар аңа я трактордан, я чәчкечтән, я культиватордан кирәк яракларын шомартырга алып керә. Тиздән кырларда язгы кыр эшләре башланачак. Шуңа да тракторчыларга бөтен техниканы әзерләп бетереп өлгерергә кирәк. Стараемся все, что возможно на такой технике сделать, делаем. Тырышабыз инде, техника иске булса да запас частьларны ясыйбыз. Нәрсә кирәк, барысын да шушы станокта көйлим. Виталий Жабриков та техникасын көйләү белән мәшгуль. Механизатор тракторын җентекләп әзерли. Берникадәр вакыттан ул үзенең тимер аты белән сөрү, тырмалау, туфрак эшкәртүгә чыгачак. Яшь тракторчы сөйләвенчә, иң җаваплы чорда машина ышанычлы булсын өчен, ул барысын да үз куллары белән эшләргә күнеккән. Вырваться побыстрее в поле. Тизрәк кырга чыгып, язгы чәчү эшләрендә катнашасы килә. Техниканы бүген әзерләп бетерәм инде. Эшләсәң акчасы да була бит инде. Гомумән алганда бүген район буенча тракторлар язгы кыр эшләренә 92%, культиваторлар һәм чәчкечләр 95%-ка әзер. Бүгенге көндә мин 90% тракторларым төзек, силкаларым төзек, культиваторларым төзек. Безгә тырмаларым әзер. Дәртләндерәбез инде. Айлар кырга механизаторларга рәхмәт, пар техникаларын барсында әзерләделәр. Үтәренчә һәрбер үз техникасын, үз силкасын әзерләде. Алар әзер, алар әзерләнеп торалар. Авыл хуҗалыгы идарәсе башлыгы сүзләренчә, быел район хуҗалыкларында 80 миллион сумга яңа техника алыначак. Алар хуҗалыкларның үз акчаларына һәм авыл хуҗалыгы министрлыгы субсидияләре исәбенә булдырыла. Шул ук вакытта хуҗалыкларда ырлык һәм минераль ашламалар әзерләү бара. Бүгенге көндә авыл халкы техникасын карый, ныклап күпчелеге аның әзер, вакытлы эшләр калды, регулировкалары, тик обслуживаниелар үткәрәләр. Трактор әзер булса, инде трактористның, механизаторның күңеле дәртле була, күтәренке, эше дә әйбәт бара. Быел безнең 8 хуҗалык чәчүдә катнашачак. Барысы да әзер. Ырлыклар, ашлыклар, безнең минераль удобрениялар, ашламалар безнең апайталар. 35 килограмм действующее вещество җыелды район буенча. Тагын да Минсельхоз ягыннан субсидиялар алып, дополнительно минераль ашлыклар алачак. Быел Алабуга районы буенча чәчү майданы 35 мең гектардан артык тәшкил итә. Бу күрсәткеч узган ел дәрәҗәсендә, әмма чәчү майданнары структурасы үзгәрәчәк. Әйтик, узган ел басуларга 700 гектар кукуруз чәчкән булсалар, быел ул 1100 гектар тәшкил итә. Әлеге культураны терлекләрнең рационына кушып, хуҗалыкларда сөт саву күләмен арттырмакчылар. Искәртәм, чәчү кампаниясендә барлыгы 200 трактор, 30 чәчкеч һәм 4 чәчү комплексы катнаша. Туфрак әзерләүгә хуҗалыклар апрель ахырында керешәчәкләр. Бу эшләрне бер атна эчендә тәмамларга планлаштырыла. Гөлназ Гайни, Ринат Гениятов, атна яңалыклары. Коммуналь хезмәтләр өчен комиссиясыз түли башлыйбыз. Дәүләт думасы торак коммуналь хуҗалыкка бәйле яңа закон проекты караган. Аның нигезендә банклар, почта торак коммуналь хезмәтләр өчен түләгәнгә комиссия алмаячак.
Biz bu закон проектын бик әйбәтләп эшләдек. Сүз банклар һәм башка төрле кредит оешмалары комиссия алу хакында гына түгел. Мисалга, авыл җирлекләрендә коммуналь хезмәтләрне Россия почтасы бүлекләрендә түлиләр. Шуңа да без торак кодексына гына түгел, ил күләм түләү системасы һәм почта элемтәсе законында, банклар һәм банклар эшчәнлеге законында тыюлар кертәчәкбез, ди закон проектын эшләүчеләр. Әлеге закон проектын президент Владимир Путин да хуплаган. Хәзерге вакытта банклар торак коммуналь хезмәтләр өчен түләгәндә 0,15-2% комиссия ала. Бу пенсионерлар өчен ярый суык зур сумма, ди депутатлар. Торак коммуналь хуҗалык темасын дәвам итеп, Алабуга ишек алларында көн күреш калдыкларын айрым җыю өчен махсус бүлекләр булган контейнерлар барлыкка киләчәк. Бу пыяла, пластик, кагаз, чүпрәк һәм иске көн күреш техникаларына. Чүпне айрым җыю проекты белән Алабугада Менделеев шәһәре активистлары шөгыльләнәчәк. Күрше шәһәрдә бу проект инде берничә ел эшләп килә. Махсус чүп савытлары кайда торачак? Проектның асылы нидә? Тулырак киләсе сюжетта. Бу шәһәрдә куелган 4нче контейнер. Чүпне айырып җыю савытлары Тынычлык проспекты 7нче йорт янәшәсендә куелды. Монда чүпне 5 төргә бүлеп салырга кирәк. Бу чүпрәк, кагаз, пластик, пыяла һәм көнкүреш техникалары. Бу эш белән Сергей Балтаев 4нче ел шөгыльләнә. Эшен Менделеевскида башлый. Бу шәһәрдә чүпне айырып җыю контейнерлары халык арасында үзен яхшы күрсәтә. Быел ул Алабугага керергә җыена һәм турыдан-туры район җитәкчелегенә мөрәҗәгать итә һәм ризалык ала. Кайдадыр 3 бүлекле, кайбер урыннарда 5 бүлекле савытлар торачак. Мисалга, күрше шәһәрдә узган ел яңадан эшкәртү өчен 20 тоннадан артык чүп җыелган. Данные, конечно же, у нас. Безнең үзебезнең районда 41 чүп савыты бар. 10 тонна кагаз, 5 тонна пластик. Яңа формат керттек. Бу чүпрәк һәм тимер көнкүреш калдыклары. Чүпрәкне бу урында җыеп калдырабыз. Тимер көнкүреш калдыкларын гына яңа җыя башлыйбыз. Нәрсә килеп чыкканын карыйбыз инде. Билгеләп үтик, эшкәртүдән кергән табышның яртысын алар авыру балаларга күчерә. Моны Алабугада да кулланырга телиләр. Бу атнада мондый контейнерларны Чебурашка паркында, Нефтчеләр проспекты 23, Тынычлык проспекты 7нче йорт ишек алларында куйдылар. Тиздән аларны Интернациональ урамы 1, Разведчиклар урамы 54-56, Төзүчеләр урамы 10-12, Болгар урамы 4, Нечаев урамы 11, Автомобильчеләр урамы 4, Әйләнгеш шоссе 37, Мәрҗәни урамы 28 адреслары буенча барлыкка киләчәк. Чүпне айырып җыю өлкәсендә алабугаллар читтә калмас дип уйлыйбыз. Чөнки табигатьнең киләчәге безнең кулларда. Чүпләр җирдә ятмасын иде. Әлфинә Хуҗина, Максим Бигашев, Михаил Филатов, Атна яңалыклары. Конституцияга төзәтмәләр кертү турында тавыш бирү көне түләүле ял көне була. 22 апрельдә бөтен Россия халкы тавыш бирәчәк. Россия Конституциясына төзәтмәләр кертү буенча тавыш бирү 22 апрель түләүле ял көне итеп игълан ителә. Бу турыда Дәүләт Думасының Дәүләт төзелеше һәм закон чыгару комитеты башлыгы Павел Крашенинников хәбәр итте. Бу түләүле ял көне була, бернинди отгул кеше үз хисабына ала торган аерым очрак түгел, дигән ул. Компьютер технологияләре өлкәсендә эшләүчеләр, укытучылар, медицина хезмәткәрләре башкаларга караганда ешрак авыру икән. Сораштыру нәтиҗәләре күрсәткәнчә, әлеге 3 өлкә хезмәткәрләренең йөрәк, аш казаны һәм терәк хәрәкәт аппараты бозылуга бәйле проблемалары бар. Сораштыру нәтиҗәләре буенча һәр 3нче эшләүче Россияләрнең йөрәк һәм кан тамырлары белән проблемалары, һәр 4нче кешенең терәк хәрәкәт аппараты җитешсезлекләре, һәр 5нчесенең аш казаны авырулары бар. Бу 3 өлкәдә эшләүчеләрнең 77% еш кына грипп һәм ОРВИ белән авырый. Шул ук вакытта аеруча IT өлкәсендә хезмәт итүчеләрнең 90%-на салкын тия. Тикшерү нәтиҗәләре йөрәк кан тамырлары авыруларыннан медикларның 29% һәм укытучыларның 26% җәфа чигә дип күрсәтте. Профилактик медицина институтының әйдәп баручы фәнни хезмәткәре кардиолог Ольга Молчанова моны югары йөкләнеш дәрәҗәсе белән аңлата. Терәк хәрәкәт системасы белән проблемалар ешрак IT өлкәдә, дәүләт структураларында, шулай ук медикларда очрый икән. Моның сәбәбе хезмәткәрләрнең хәрәкәтсез рәвештә озак вакыт утырулары. Шул ук вакытта программистлар һәм система администраторларының калган хезмәткәрләрдән дә ешрак аш казаны белән бәйле проблемалары бар. 1 марттан безне нинди үзгәрешләр көтә? Моны озын сүзнең кыскасы рубрикасын карап белерсез. Яңа ГОС таләпләре буенча яше 30дан узган иске һәм ретро автомобильләр транспорт чарасына паспорт алу өчен махсус экспертиза узарга тиеш. Беренче чиратта машинаның гомум техника торышы, двигателе, тышкы һәм эчке кыяфәте бәяләнәчәк.
Исерек хәлдә берничә тапкыр әйтик, хайваннарны җәберләү, җәмәгать урыннарында спиртлы эчемлекләр эчү, юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу, шул исәптән җәмәгать транспортында билетсыз йөрү һәм башка административ хокук бозуга юл куючылар эчкечелектән мәҗбүри дәваланачак. Касса чиклары үзгәрә. Россия Федераль салым хезмәте аларга үзгәрешләр кертә. Төзәтмәләр башлыча кагаз касса чигына кагыла. Тамгаланган товар атамасы янәшәсендә маркировка сүзенең М хәрефе пәйда булачак. Әлегә хәмер, тәмәке, мех әйберләре мәҗбүри тамгаланырга тиеш. Озакламый бу үзгәрешләр кием салым, аяк киеме һәм даруларга да кагылачак. 1 марттан 2024 елның 1 гыйнварына кадәр илгә теркәлмәгән дарулар кертелергә мөмкин. Бу сырхауларның гомерен саклап калу өчен бик кирәк булганда кулланылачак. Мондый карарны фәкать махсус табып комиссиясе генә кабул итә ала. Адвокат эшчәнлеген җайга салуга бәйле кайбер үзгәрешләр кертелә. Айрым алганда, адвокатка түләү күләме аның ярдәме нәтиҗәсенә бәйле булырга мөмкин. 75 ел жанда «Җиңү яши» рубрикасын дәвам итәбез. Гадәттәгечә Алабугалылар анда Бөек Ватан сугышында катнашкан якыннары, әтиләре, бабалары турында сөйли. Мөсәлләмов Гомәр Хинсертдин улы. Мин үземнең бабаны әлбәттә хәтерлим. Мин балачакта хәтерлим, чөнки ул инде мен 14 яшь булганда үлде, ул вафат булды. Ул сөйләде инде менә, ул 18 яшьләрдә сугышка китә. Сугышта катнаша, снаряд төшеп шартлый, соңыннан ул контузия алып, яраланып госпитальдә ята. Ул әйтәйди инде, мен хәтерлим, мин әнигә дә әйтәйди. Мин бер кулымда автомат, икенче кулымда ручка белән дәфтәрдән бөтен сугышта булган хәлләрне ул освещать итеп барган инде, яктыртып, татарча әйтмәкче. Полевой журналист булып эшләгән инде ул. Соңыннан сугыш беткәч, ул башка профессияларга укырга керә, ләкин журналист эшен ул ташламаган, как хобби, хәзерге көндә әйтмәкче, хобби кебек була аны. Соңгы көннәрне хәтле һәр вакыт шул хәдәлсезлекләрне күреп, тәнкыйть белән Башкирияның газетында, Кызыл таң газетасында, шунда ул аның мәкаләләре язылып чыга иде. Шул әлбәттә без улныкларын бик яратты. Без һәр вакыт килгәч ул безне якын итеп, яратып кына тора иде, үзенең хәлләрен сөйләде инде. Ну, сөйләйди инде, сугыш башка Алла күрсәтмәсен диде инде. Беркемгә дә күрсәтмәсен дип, ул бик авыр искә ала иде. Аллага шөкер, хәзер дөньяларыбыз тыныч дип, сөйнеп яшәргә дип ул безгә үгетләйди инде. Бу фотода инде ул шул соңгы елларда, ул берничә елдан соң вафат була инде. Монсы соңгы еллар, бу 9 майда төшерелгән. Монда 77 яшь була. Монда бу фотода ул минем ерак бабам, Мөсәлләм Гомәр, аның иптәше, минем әби Мөсәлләмова Ләйүзә, һәм аның балалары була. Менә минем әни. Инде күптәнге фото, күптәнге минем әни дә анда балагына була. Алар менә бу йортта алар яшәгәннәр. Сугыштан кайткач бабам председательлеккә укый, Стәрлетам ашарында, ләкин ул эш буенча ул китми, ул янгын бүлегендә мөдир булып эшли. Шунда эшли, ләкин әйткәнемчә, язу эшләрен ул беркайчан да аның һәр вакыт аның белән шөгыльләнә. Әлбәттә ул эш буларак түгел, булай үзенең теләге, сәләте буенча иде. Ул бик юридик яктан да грамотный, бик белгеч була. Авылда менә әним сөйли инде. Авылда бөтен кешеләр аның янына килеп, берәр документ тутырырга, документ эшләре буенча аңа һәр вакыт мөрәҗәгать иткәннәр. Ул язып, тутырып биргән документларны инде. Менә нык үкенәм, менә бераз яшәгән булсын иде, исән булсын хәзерге заман, һәр көннәре хәтле исән булуын теләр идем. Әлбәттә сөйләшү сүзләрне күп булыр иде. Мин үзем дә тарих белән бик кызыксынам, Бөек Ватан сугышы белән, чөнки ул безнең
һәрберебез өчен дә, һәрбер гаилә өчен дә ул күңеленә кереп калган авыр вакытлар. Әлбәттә, мин аның белән бик еш уйга килә. Мин айлар буе аның янында булып, шул сугыш турында бөтен сорар идем, ул ничек кичергән. Чөнки Алла сакласын, башка андай сугышлар кабатлана күрмәсен бер җирдә дә, мен беркемгә дә аны сугышның күрүен теләмим. Дөнья тыныч булсын бөтен дөньяда да. Миңа әни бик еш әйтә, син бабаңа бик ошагансың ди, чөнки мин үзем дә журналистика буенча да мин теләгем бар, сәләтем бар, ул сферада бераз эшләп тарга өлгердем. Әлбәттә, мин бар, менә әни мине карап әйтә, син бабаңа ошап шундый тәнкыйть, гаделсезлеккә каршысың, шулай гел әйтә. Мин охшаш ягым бар, мин ул сәләтне аннан алган булып торам, горурланам. Үзем бабам белән горурланам. Кайтырмын мин әнкәй кышлар булып, сайрап кына синең яныңа. Мин сөенәм әнкәй, мин бәхетле бу дөньяда синең барыңа. Бүген кышның соңгы көне димәк, иртәгә язга керәбез. Язның беренче көнендә Чебурашка паркында май чабу бәйрәм уза. Ул сәгать 11-дә башлана. Күңел ачарга, коймак белән сыйланырга килегез. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Нет тепла на кухне. Нет света в подъезде. Не течет вода. В подъезде запах канализации. Грязный подъезд. Нужно заменить счетчики. Открытая Елабуга – ваш помощник ЖКХ. Заявки принимаются по телефону 582-22. Каждую пятницу приглашаем елабужан на прогулку с врачом. В программе интересные лекции и беседы со специалистами. Уроки в школе скандинавской ходьбы. Участие в акции абсолютно бесплатное. Если вы верите в волшебство, живущее в нашем старинном городе, тогда старый фонарщик Фаролера приглашает вас в путешествие по Александровскому саду, хранящему свои предания и легенды для самых пытливых и не страшащихся необычного и нового. Прогуливаясь с ним по прекрасным зимним аллеям парка, вы услышите музыку своего сердца, окунетесь в атмосферу чарующей сказки и никогда не забудете загадочных рассказов старого фонарщика, который покорит вас своими волшебными историями.
келеді